Ну, вот так в течение 3 минут, а потом просто звонок сбрасывается. Анастасия Корсакова 8 мартка әнисенә һәм әбисенә дип интернеттан 2 чәчәк бәйләменә заказ биргән булган. Көтә-көтә кич җитә, чәчәк та юк, акчада түләнгән ди ул. Булмаячагын аңлагач, телефоннан шалтырата башлый. Цветы заказываю часто. Мин элек чәчәккә заказны башка кибеттә бирә идем. Бу юлы алар өлгермибез дип интернет аша сатуны иртәрәк туктатты. Шуңа күрә әлеге зур кибетләр шелтәреннән сатып алырга булдым. Зур булгач ышанычлы тоелды. Әмма алдандым. Телефоннарын да алмыйлар, аңлатма бирсәләр дә ачуым килмәс иде. Әнием белән әбием алдында яхшы түгел. Ирина Михалева да кичә букетін көне буе көткән. Кызы бүләк ясарга теләгән була. И вот сегодня утром дочка мне написала: «Мам, извини». Әни гафу ит, мин сиңа кичә сюрприз ясарга теләп чәчәк бәйләменә заказ биргән идем, әмма оешма китермәдем. Телефонны алучы юк ди. Мин борчылдым инде, әмма кызым күбрәк борчылды. Быелгы бәйрәм шулай чәчәкләрсез генә узды. Ярык тагарак алдында калучылар бер Казанда гына түгел, Әйлнең башка төбәкләрендә дә бар. Бу Ульяновск, Чебоксар шәһәре. Интернет шелтәрендәге хәбәрләргә күз салсак, алар да көткән чәчәкләрен китермәүләре турында яза. Акчасын түләп алдан заказ биргән идек, әмма китерүче булмады. 2 чәчәк бәйләмен дә китермәделәр. 5 меңлек бәйләм алдык, олыгайган әнием төнге сәгать 12-гә кадәр көтеп утырды. Шалтыратмыйлар да, акчаны кире кайтарыгыз. Кешеләр социаль шелтәрдә шундый хәбәрләр урнаштырган. Кибеткә килеп сораучылар да бар икән. Да, приходят периодически. Сегодня утром были. Чәчәк сату оешмасы җитәкчесе сүзләренә караганда, алар бер ай элек заказларны яңа сервис аша кабул итә башлаган. Янәсе 8 март алдыннан мөрәҗәгатьләр күп булу сәбәпле, ул мәгълүматны эшкәртеп өлгерә алмаган. Шуңа кемдер букетны сынга калып ала, кайберләренә бөтенләй килеп җитми. Наши операторы, которые обрабатывают эти заказы, в моменте они их не видят. Операторлар шундый өзеклек килеп чыгу сәбәпле кайбер заказларны бөтенләй күрмәгән. Кайнар линия телефоннары да сафтан чыга. Хәзер барсын да җайга салдык. Интернеттан сатып алу системасы гадәттәгечә эшли. Бездә зыян күрүчеләр турында барлык мәгълүмат бар. Алар белән элемтәгә кирип, акчаларын ничек кайтару турында сөйләшәчәкбез. Акчаны бүген үк күчерә башларга вәгъдә итәләр. Зыян күрүчеләргә промо-код биреләчәк. Тик бәйрәм һәм аның кәефен генә кайтара алырлар микән? Шулпан Касыймова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.